Симфониялар кирәк түгел миңа. Үз ата-бабамның булганда, әнкәемнең күкрәгенә ябышып шыпыр-шыпыр сөтен эчкәндә, шунда кергән улның, шунда туган, яңа гына сызлык ай туганда. Шулмын дәва йөрәкләргә, шулмын нинди хәсрәт чиксәң дә, шулмын рәхәт бирә җанга. Яшың килеп җитсә дә 80-гә. Алтын көмеш кадерен белмәдем мин, кургаш бакыр миңа бар да бер. Минем өчен кеше кыйммәт булды, кеше җаны, кеше кадере булды зур. Иң югары баскычларга куйдым аны, курыктым авыр сүз аңа әйтергә. Кеше күңелен ярыймысың рәнҗетергә, кеше кадерен кирәк белергә. Җаным сөйгән азигым һәм туганнарым киттеләр дус ишләрен калдырып, кара җиргә кереп, күккә очтылар, япа бер ялгызым калдырып. Исләремә төшә һәр көн, минут саен сагынам азигымны, дусларны. Шуңа күрә күңелем һаман моңлы, җырларым да шуңадыр моңлы. Минем кебек моңлы сагынучылар күптер әле, күптер дөньяда. Тормыш яме безне сөендерә, яшик тынычлык теләп дөньяга. Ә хәзер сәхнәдә